Резиде һәм бүген мин сезгә аркадагы май катламнарыннан котылу өчен берничә күнегү күрсәтеп китәм. Моның өчен сезгә өйдә нибары 2 гантель һәм һәрбер күнегүне 3 подход 12-15 тапкыр кабатларга кирәк була. Киттек? Ясагында арка сыгылырга тиеш түгел. Аяк белән арка бер дәрәҗәдә булырга тиеш. Сулыш турында да онытмагыз. Бу күнегүләрне көн сайын эшләү гадәтен кертегез. Матурлык үзебезнең кулларда. Сәламәт һәм шибәр булыгыз. Пока-пока.